Алла сүзе кебек күп исемле. Ашлык, иген, икмәк, ипекәй. Аш сүзеннән күчкән ант сүзенә ант иткәннәр тотып ипекәй. Урак урган татар хатыннары бәбә йөрткән килеш карында. Иген урган урак кендек бавын ничә кискән арыш кырында. Солы урагында таптым сине. Апаң туды борчак чапканда. Икмәк календаре белән көне ашлык гены халкым канында. Авыл генда тук башаклар шавы. Калач йөзле көләч таңнар бар. Ил тамагын уйлап кырда куна арыш урагында туганнар. Кемдер анда кылыч кайраганда, саллы кырал димәк дәлилгә, татар хатыннары яңа оннан камыр изә икмәк хәләлгә. Ипекәй дип илдә ант иткәндә, йөзе якты, сүзе хикмәтле, башка дәлил аңа кирәк түгел. Татарстан кулы икмәкле.